Тапшыруыбызны дәвам итеп, Мулловка авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Шакурова Алия Фаик кызын экраннар алдына чакырып алабыз. Бүген ул үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер тантанасы белән ихластан аны әнисе Джубайра, кызы Лилия, оныклары Диляра һәм Илнара, килене Рая, оныгы Алина, Зильфия, Фагил, Валия, Илдус, Равия, Фәрид кытлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. 60 ел элек якты дөньяга Иске Уренбаш авылында газиз балам, сөекле әниебез һәм әбекәебез дөньяга аваз салган. Инде үзем буй җитеп, кияүгә чыгарга өлгердем. Тик һаман да төшләремдән кәемнең кочагына кереп, бала чактасыман назланам, иркәләнәм, дип башлый балалары үз хатын. Әниемнең йомшак куллары, йөрәк сусавын бастыра алырдай моңлы тавышы, бар сагышларыңны тарата алырдай назлы карашлары мине гомерем буенда бәхетле итә. Бүген газиземнең юбилее. Аны мин бар гүзәл чәчкәләр белән күмсәм дә аз булуын беләм, дип яза алдагы юлларны баланыкларыгыз. Кадерлебез, рәхмәт сиңа. Балачагыбыз бәхетле үтте. Әле дә бу дөньяда син барга без бәхетле булып яшибез. Сөекләнкәебез. Сиңа баш иеп рәхмәт әйтәбез. Безне кеше итеп тәрбияләдең. Бүген дә гел ярдәм итеп яшисең. Туган көнең котлы булсын, әни. Озак еллар язсын яшәргә. Кочагыңа безне кысып алып балам диеп сөеп дәшәргә. Биргән киңәшләрең әнием гомер буе барырлык. Кылган яхшылыгың өчен рәхмәт. Телибез сиңа бары сабырлык. Яратылып яшә һәр чак. Озын булсын гомерең. Син минем якын кешем. Тик бәхетләр телимен. Кайчан гына бармыйк, якыныбызның табыны кырган, тәмле ризыклары пешкән, өе пөхтә, кәефе әйбәт дип дәвам итә Рая бу хатны. Гомердә дә аның авызыннан авыр сүз чыга да алмас шикелле. Ул барыбызны да үз балалары сыман күрә. Фәрештәләр җаным икән синдә. Бик ару, пак синең күңелең. Шуңадырла җыр моң булып уза әкрен генә синең гомерең. Әбекәем, рәхмәт җылы назың биреп, безне иркәләп сөйгәнгә. Иң татлы җимешем син диеп, нык кышып бер үбеп киткәнгә. Гомердә дә әнкәй онытмабыз, безгә кылган изгелегеңне. Кайтарырбыз мең яхшылык белән, сиңа кадерлебез игелегеңне. Бәхетле бул, туган көндә генә түгел, алгы көннәрдә. Синдәй матур кеше туа җиргә бары тик бер, күп меңнәргә. Кадерле Алия Фаиковна, алдагы гомерегез матур җырда узсын. Музыкаль бүләктә бары сезнең өчен. Бәхетле булыгыз, исән, имин яшәгез. Күптән таралыштык, тормыш җиле каккан чагында. Ярый әле сагынып кайтыр өчен, әниләр бар туган яда. Ярый әле сагынып кайтыр өчен, әниләр бар туган яда. Yıllar kuabızla yığılmazsa teke kıyada. Yaptırtırlık itip köngüllerini, әниләр бар туганы яда. Yaptırtırlık itip köngüllerini, әниләр бар туганы яда. Yazmış karşımıza sırav kuyada. Yar
кайтып